Исәнмесез? Сіз Татарстан 24 каналында полиглот тапшыуын қарайсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Тау башына салынгандыр безнең авыл. Бер чишмә бар, якын безнең авылга ул. Авылыбызның ямен, суы тәмен беләм. Шуңар күрә сөям җаным тәнем белән. Туган авыл. Йөрәккә шундый якын һәм кадерле бу сүз. Безнең һәрберебезнең газиз туган йорты, нигезе урнашкан кадерле туган авылы бар. Аның һәр урамы, һәр тыкрыгы күңелгә җылылык исти. Һәрбер авылның үзенә генә хас кабатланмас тарихы да бар. Аңлагансыздыр, бүгенге тапшыруыбыз авыл сүзе турында булыр. Авыл татар кыпчак сүзе. Бұрынғы төркишәдә агыл, ягъни киртәләп алынган урын, кура табыр сүзеннән. Бу сүз рус телендә авыл рәвешендә языла. Зурак авылларны элегрәк гарәп телендәге сүз белән кария дип атаганнар. Фарсыдан кергән рус сүздә йөргән. Ә башкорт якларында исә авылны җәйләүдән айырып ызма дигәннәр. Рифкат Әхмәдиянов фикеренчә, Себер татарлары телендәге айыл, әйел сүзләре төптә авыл сүзе белән тамырдаш түгел. Авыл термины үзбәк һәм таҗик телләренә хас кышлак мәгънәсендәге сүзгә туры килә. Мәсәлән, үзбәктә авыл хуҗалыгы, кышлак хуҗалыгы. Рус телендәге село термины чиркәүле зур авылны белдерә. Татар сөйләмендәге сала рус теленнән кергән. Ул аеруча мишәр сөйләшенә хас сүз. Шулай караим телендә дә бар. Мәгънәсе ягыннан сала сүзе кариягә тарта. 20нче гасырның 20нче елларында татар авылларыннан яңа пунктлар бүленеп чыга. Халык Идел буенара күчеп утыра. Зурак авылдан бүленеп чыккан трак пунктлар яңа авыл дип йөртелә. Рәсми чыганакларда русча выселки, починок терминнары очрый. Татарлар соңгысын пучинкә ди. Хәзерге вакытта мондый трак пунктлар саны кимегәннән кими. Кайберләрендә 2-3 хуҗалык кына утырып калган. Татар авылларының исемнәре гадәттән тырчуар, әмма әһәңле һәм кагыйдә буларак күңелгә ятышлы. Татар шагыйре Гәрәй Рәхимнең безнең авыллар шигырендә бу гүзәл чагылыш тапкан. Матур минем туган авыл, аланлык дигән авыл. Күрше авылда бик матур, баланлык дигән авыл. Урман кебек гөрләп үсә, имәнлек дигән авыл, юкәлек дигән авыл, каенлык дигән авыл, наратлык дигән авыл. Усаклы да бик матур, зирекле дә бик матур. Карагай авылы да, җиләкле авылда бик матурлар барыда. Авыл лексик берәмлеге авыл атамалар ясауда да катнаша. Биектау районында Яңавыл исемле авыл бар. Камытамагы районында Миңлиш авылы халык телендә Абыз авыл дип йөртелә. Мамандыш районының Лыяз авылы җирлегендә Каравыл атамалы торак җирлек урнашкан. Авыл атамаларының күбесе тарихи чыганакларда очрыйлар. Нурулла Гарифның тарихи чыганакларда төрки татар исемнәре һәм географик атамалар дип исемләнгән сүзлегендә эле хәзерге Спас районы җирлегендә булган озын авыл турында мондый сыйфатлама укыйбыз. Ясаклылар Нуга юлы өстендә, Яңа Салман авылы янындагы юл буена урнашкан. Бу авыл хәзер картадан юкка чыккан. Авыл лексик берәмлеге топонимнар ясауда да актив кулланыла. Авыл читендәге чишмә Аксубай районының Яңа Ибрай авылы янында. Авыл Ермагы Кайбыч районындагы Шуширмә авылында. Авыл урманы Апас районының Акхуҗа авылы янында. Авылдан югары елга Арча районының Кырайван авылы янында. Авыллык археологиядә бұрынғы авыл калдыкларын белдерә торган термин. Шәһәрлек термины белән бер элге буенча ясалган сүз. Русчадан калька. Татарстанда Болгар чорына нисбәтле 1000нән артык авыллык билгеле. Шушы рәткә Адлер Тимиргалин сүзлегендә бирелгән аймак лексик берәмлеген дә кертеп карыйбыз. Аймак монголча ай, җыю, туплау сүзеннән. Мәгънәсе зур төркем, рулар берләшмәсе. Хәзерге татар телендә җир, урын, төбәк, нәсел, ру, кабилә. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру сезнең өчен файдалы һәм кызыклы булгандыр дип ышанып калабыз. Мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булышам. Очрашуларга кадәр.